Тормышка 10 мең адым бөтен Россия акциясына мөселманнар да актив кушылды. Район үзе хастаханәсе һәм поликлиника коллективы инициативасы белән оештырылган чара Мөслим йөрәге скверында старт алды. Яшәүгә 1000 адым акциясын без елда үткәрергә тырышабыз. Бу инде яз көне бер үткәргәнек, һәр көз көне тагын матур көннәр булганда оештырдык. Сәламәт яшәгез, сәламәт булыйк. Сәламәт яшәү рәвешен пропагандалаучы акцияга теләгән һәркем кушыла алды. Физик күнегүләр, зарядка ясагач, райондашларыбыз дәртле музыка астында җәяү һәм Скандинавия йөреше белән Кояшлы Ык юл паркына юл тотты. Бу сәламәтлеккә 10 мең адым акциясын без бик яратып катнашабыз. Бу сәламәт яшәү рәвеше алып барырга бик кирәкле акция. Башкаларны да бу акциядә катнашырга чакырабыз. Сәламәт яшәү рәвеше минем өчен ширләмәү дигән сүз инде. Ширләмәү дигән сүз. Ширләмәс өчен ул дару өчен генә түгел бит әле. Сәламәт яшәү рәвеше алып бару да кирәк. Папашау, движение һәм позитивлык. Сәламәт булу бары кешенең үзеннән тора. Дөрес туклану, сәламәт яшәү рәвеше алып бару белән бер рәттән, кеше даими саф һавада булырга, спорт белән дә шөгыльләнергә тиеш. Барыбыз да сәламәт булыйк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.